Ссылка Парижда Казаннар оештырган Сабантуйга меңләп кеше килгән иде. Тимер рәшәткәләр белән уратып алган ссылка мәйданда милли уеннар оештырылды, сәхнәдә сәнгать ustaлары чыгыш ясады. Уң список. Элек урыс синтезаторлары белән ул текстны укый алмыйдыр ул. Хәзер Аллага шөкер, менә Список из бер элементл ссылка мәйданда милли уеннар оештырылды. Вот, сәхнәдә. С. Ә. Х. Н. Ә. Татар хәрефләре менә ул. Тыңлый алабыз да, и эшли алабыз да, аны редактировать итә алабыз да. И электрон хатлар яза алабыз. Бөтен татар теле контент белән эшләргә хәзер мөмкин була. Аны эшли башладык без күптән инде. 90-нчы елларны бик күп компьютерлар килә башлады Россиягә. Һәм аларга Америкадан килгән продукцияларда Jobs дигән программа киләдер. Ул инглиз телендә һәм француз, Европа телләрендә текстларны ул күрмәүчеләргә укыйдыр тавыш белән. Синтезатор речи дип атала. Шул вакытны сорый башлар, каян безгә табырга шундай синтезатор татарча үзебез мөстәкыйль рәвештә китапларны укырга безнең теләгебез зур дип. Мохтаҗ без шуңар дип. Шул вакытны biz Москва университетына бүтән вузларга мөрәҗәгать иткән төрле электрон лабораторияларга шундай синтезатор эшләргә дип. Эшләре берсенә бер кайда нәтиҗәдә килә алмадык алар белән эшләгәндә. Шул вакытны без уйладык инде Сукырлар китапханәсе хезмәткәрләр без үзебез, аннан соң Казан университетының галимнәре Тавзик Ибрагимович Ибрагимов менә әйтик шулар арасында Аннан соң Яковлева Ольга Владимировна, программист, Мәскәү Чабаксарда тора ул. Менә аның белән бергә эшләргә шундай синтезаторны. Ул синтезаторны эшли башлаган 2001 елны һәм 16 елдан бері эшләп бетердек. Сораучылар да, әйтүчеләр дә бар, кирәге бар микән аның, китегез инде кайчан эшләп бирделәр сезгә дип, нигә ашыгасыз дип. Андый сүзләр дә булды, әлбәттә, шуңар күрә әзрәк ышанып вакытта тартадарык, тукталып торадырык. Аннан соң финанс проблемалар да әзрәк булды. Менә финанс проблемаларны тапкач инде министерство труда безгә акча биргәч, грантларга без шул программаны эшләдек инде. Авырлыклар булды лингвистик хәлдә бигрәк тә, татар телен бигрәк тә синтезатор эшләргә бик авыр. Менә бу синтезатор белән дә алар шулай ук аларны алып, скачивать итеп, инструкциясын җибәрәбез. Алар инде аны менә алып файдаланалар. Мөстәкыйль рәвештә алар китаплар электрон вариантта укый алачак. Интернеттан мәгълүматны, экраннан мәгълүматны аларга мөмкин шул синтезатор аркылы. У меня есть один друг, который прекрасно понимает татарский, но не умеет писать по-татарски, не умеет читать. Он айтайны милләт шикелләде, барысына мында яшәгән белем. Вот этот синтезатор поможет тем татарам, которых очень-очень много, которые не умеют читать по-татарски, а понимают по-татарски язык. Это не только для незрячих, это для всех татар, это очень полезное открытие, полезное дело, то, что вы сделали.